بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aziz din kardeşlerim. Biz sizin bilen İmam Nevavi'nin 40 hadis kitabından hadisler okunu devam etemiz. Bugün ise 40. hadisini okuyuz. Hadisinin teksti bulay yangırı. An İbn Umar radıyallahu anhuma qal. أهز رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو غبير السبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر المساء إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضاك ومن حياتك لموتك. رواه Bukhari. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir günü Abdullah ibn Umar'ın in başına kolun koydu da etti. Ey İbn Umar, ey Abdullah, sen bu dünyada bir ötüp gitüşü kişi, yaki bir musafir kibikine özünü his et dedi. Şundan soň Abdullah ibn Umar radıyallahu anh ayta idi. Eğer min kiş bilen yoklarga yatsam, irte bilen uyanırmın dip uylamayım. Eğer indi irte bilen tursam, kişke kadar yaşarmındır dip de zor ümitler bağlamayım. Şunun için eğer sen selamet ikensin, eğer sen isen ikensin, bu selametliğini, kişini, bu turmuşunu Allah Teala'nın rızalığına erişirlik etip ötkerge tırış dedi. Bu hadis Bukhari jiyintığında getirilgen. Bu hadis bizge bik ahamiyetli bölükni aşa. Ulda bulsa bu dünyaya zor ümitler bağlamau. Yani kişi bu dünyada konakkına, yani ul ahiretke ezirlenu orunluğuna ikenligin kürsete. Şul sebeple bu hadisini in birinci anlatkanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni terbiyesi bularak göz aldığında getiririzni soruymun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir bendege, her bir kişiye kelip, her bir Müslüman yanına kelip ona kengeş, nasihat berige tırıştı. Yani onu uz itip, onu kışaklap ala idi. Onu kolun in başına koya idir. Ey İbn Umar dip, yani ey Umar'ın oğlu, ey Abdullah dip ona özünün şın köngülden, ihlastan tilegen kebik bulganğa göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözlerin kabul ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir kişiye jay taba alaydı. Her bir kişiye gerekli sözün taba alaydı. Hem şu sebeple Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberliği de oңышқа erişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün üstünde bulgan borçunu öti aldı. Hem şuşunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Umar'ga gine tugul bizge bizge şuşundi bir kıymetli kengeşler berdi. Yani dünya ol bir mizgil. Senin bu dünyada yaşawın ol ahiretke ezirlenu orunu. Mine biz musafirlar. Biz musafir bulgandan soň birer jige kelip düştük iken biz qonaqxonaga to'xtalamiz. Hem qonaqxonada bizning sumkabızda, o'zi bizning şoşa şimadanımızda mine belgili bir vaqtga yeterlikkina kiyimimiz var, belgili bir vaqtga yeterlikkina anda tirli aybirlarimiz var. Hem biz bilamiz bu qonaqxonadan biz bir necha kundan chiqib ketashakmiz, bizning yurtimizga aylanib qaytashakmiz. Bizning yurtimiz ol Adam alayhissalamning yurti. Adam alayhissalam cennetde idi. Adam alayhissalam cennette idi.
Һәм инде ул җәннәттә мәңге калырга теләде. Һәм шайтан шуның белән аның күңелендә вәсвәсә уятты. Һәм Аллаһ Тәгалә аны җиргә сөрде. Җиргә сөрде әдәмне, җиргә сөрде. Аңа яшәү урыны түгел, әсерелде җиргә. Һәм инде әйтте, менә син шушында җирдә бул. Менә монда син авырлыкларны, мәшәкатьләрне күр. Һәм менә шушы гамәлләрне кылсаң, син миңа әйләнеп кайтырсың диде. Һәм шулай ук без дә Аллаһ Тәгалә әдәм балалары буларак, Аллаһ Тәгаләнең куллары буларак, безнең максатыбыз җәннәткә ирешү, мәңгелек йортыбызга кайту. Һәм без бу дөньяда, ягъни нинди дә булса, рәхәтлек күреп, үзебезгә бу дөньяны җәннәт ясау максаты түгел, хакыйкый җәннәткә, Аллаһ Тәгаләнең хузурына кайтуны өстен кую хакында уйларга тиешлебез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуның өчен кешеләргә кисәтеп әйтте: "Куллу нафсин заиқатул маут", ягъни һәрбер кешене үлем тотачак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кемгәдер бу дөньяда яшәр өчен 10, 20 ел, 30 ел, кемгәдер 60-70 ел яшәргә насип итте. Һәр кеше бу дөньяда Аллаһ Тәгалә куйган гомерне яшәгәннән соң бер генә минутка да, бер генә секундка да тоткарланмыйча Аллаһ Тәгаләнең хузурына киләчәк. Пәйгамбәребезгә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте: "Иннәка мәйитун ва иннәһум мәйитун", дөрестлектә син дә үләчәксең, калган бөтен кешеләр дә үләчәк. Ләкин кайда үләсең син? Нинди вакытта үләсең син? Нинди хәлдә буласың син? Ул билгесез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Луқман сүрәсенең 34-нче аятында әйтте: "Ва ма тадри нафсун фи маза таксибу гада, ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут". Дөрестлектә кеше белмәс, аның белән нәрсә буласын, һәм белмәс ул кай җирдә ул үләсен. Шуның өчен кеше ахирәтенә әзер булырга тиеш. Ахирәткә әзерләнү ул кәфенлек, анда садакага өләшергә кулъяулык яки сабын алып кую түгел. Ягъни синең Аллаһ Тәгалә хузурына килгәндә синең Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен эшләгән эшләрең булырга тиеш. Ничек иттереп без билгеле бер урында килеп җиткәннән соң без үзебезгә ризык туплаган кебек, ризык җыган кебек, менә монда да без дөньяда үзебезгә ахирәтебез өчен гамәл кәсеп кылырга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сорар: "Мин сиңа гәүдә бирдем, мин сиңа мал бирдем, мин сиңа җир бирдем, көч бирдем, син нәрсә эшләдең?" дип. Шул сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде: "5 әйбернең кадерен бел, аңа алмашка икенче 5 әйбер килгәнче. Гомереңнең кадерен бел, үлем килгәнче. Яшьлегеңнең кадерен бел, картлык килгәнче. Сәламәтлегеңнең кадерен бел, авырту килгәнче. Малыңның кадерен бел, фақирлек килгәнче. Һәм вакытыңның кадерен бел, мәшәкать чыкканчы" диде. Ягъни булар барысы да бездән соралачак. Соралаганда без ничек иттереп җавап бирәбез? Әлбәттә, безнең үзебезнең җавап кылырлык гамәлләребез булырга тиеш. Дөнья ул матур, дөнья ул гүзәл кебек күренә, әмма дә ләкин ул алдау, бер мираж кебек кенә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва мал хаятуд дунья илля матагул гурур", ягъни ул дөнья, ул бик гүзәл булып күренгән бер бизәк кенә, әмма дә ләкин ул бик тиз үтеп китүчәндер диде. Шул сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ахирәткә әзерләнү урыны буларак безгә җирне билгеләде икән, димәк без бу дөньялыкта күбрәк изге гамәлләр кәсеп кылып ахирәтебездә матур иттереп Аллаһ Тәгаләнең хузурына килерлек булырга тиешлебез. Шул сәбәпле әлбәттә дөньяның
матурлыгы безне алдамас өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисен искә төшереп үтәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә иде: "Ад-дөнья сижнун лил-муъминин." Дөнья ул мөселманнар өчен шикләү. "Вал-джаннату лил-кафирин." Динсезләр өчен ул җәннәттер диде. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бер динсез кеше килеп әйтте: "Я Расул, эй Мухаммад, син әйтәсең, динсезләр өчен дөнья ул җәннәт дип кара, мин ничек фәкыйрь яшим?" дип әйткәннән соң, ул әйтте: "Расулуллаһ, синең бу халәтең ахирәттәге халәтеңә караганда бу җәннәт кебек булыр" диде. Ахирәттә сине рәнҗеткеч газап тота, ә мөселманнар бу дөньяда үзләрен харамнан шикләгән өчен Аллаһ Тәала аларга җәннәттә олы нигъмәтләрен вәгъдә кылды диде. Аллаһ Тәала һәр барчабызга хәерле бәрәкәт биреп, үзенең Аллаһ Тәаланың рәхмәтендә булырга насип итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.